Мен ойлаймын, әлігі фестиваль ол бик зор гына бір ағымға айленір. Һәм Яхинның сәхнәдә күренмәгән әсәрләрен, ишетелмәгән әсәрләрен шушы фестиваль ачар дигән зур өметтә торам. Без шуннан соң Яхин буенча Татарстан кысаларында гына түгел, менә Рәсәй күләмендә милләтара мөгаләмәдә Яхинны зурлап ашырга исәплибез. Безнең максатыбыз да Рәсәй күләмендә милләтләр арасында безнең Яхинны күрсәтү. Иренсеннәр, башка телләргә тәрҗемә итсеннәр һәм җырласыннар безнең Яхиныбызны башка милләтләрдә. Мондый бәхет безнең якын тирәдәге ут күршеләребезгә татымады, аларда Яхин юк. Аларда романслар юк. Татар мелизматикасы ул Чувашка да туры килә, Марига да туры килә, Башкортка да туры килә. Алсыннар, иренсеннәр, ул безне тагын да байтачак. Консерваторияларда, училищеларда, күлиятләрдә Рөстәм Яхинны барыбыз да өйрәнәбез. Ул безнең мәшһүр композиторыбыз. Аның искиткеч матур җырлары, романслары, әсәрләре, аларны барысы да өйрәнәләр. Минем репертуарда Яхин җырлары бик күп, романслары. Мин аларны яратып башкарам. Репертуарымда Яхинның бір бишләгән романс җырлары бар. Бу инде нишләп күбрәк түгел диючеләр булса да, мин шулай дип әйтердем, һәрбер әсәр, ул һәрбер бөтен кешегә дә туры килми. Мин инде аның үземнең тавышка ятышрак әсәрләрен үземә алып җырларга тырышам һәм иң яраткан композиторларым берсе дип әйтер идем. Ул менә ничектер безнең ниндидер рухи яктанмы инде ул аны аңлатып та бетереп булмый. Шул хәтле аның менә шушы музыка алымнары, җырлау алымнары, аның аккомпанементлары шул хәтле күңелгә җайлы, ятышлы ята. Шуңа күрә мин аларны бик җырларга яратам һәм инде үземнең һәрбер чыгышымда кулланырга тырышам инде.